Лайышның Усат ауылы менә бу мөгаллимнәр коллективы түгел, әтиләр советы. Аларның балалары шушы лицейда укый, үзләре буш вакытта җыелып подвалны ремонтлыйлар. Монда спорт залы булачак, балалар белән бергә шөгыльләнергә җыеналар. Бу хакта алар Фәрит Мөхәммәтшинга сөйләде. Бу яңа башлангычның максаты укыту тәрбия эшләрендә активрак катнашу. Азат Гайнетдинов 9 бала әтисе, 4се шушы лицейда укый. Тәрбияне үзеңнән башларга кирәк ди ул. Укыту гыйлем бирегенә түгел, монда тәрбия үзебезнең гореф-гадәтләрендә, тәрбия монда балаларны ватаныбызны яратуда, тәрбия монда безнең бүгенге көндә карасагыз, менә бу профилактика преступлений дип әйтсәк була индеме, молодежный классларда укытучыларга булышуы, менә нинди ремонтны эшләр, нинди менә кар керергә, например, кирәкме? Чыгабыз, барабыз, җыелышып. Әлеге уку йортында ират тәрбиясенең зур булуын менә шушы сүрәтләрдән дә аңларга мөмкин. Сер түгел, бүгенге көндә укытучылар коллективы да нигездә хатын-кызлардан тора. Ата-аналар җыелышына да күпчелек әни кешеләр йөри. Дөрес, борынгыдан килгән канун буенча ират кеше гаиләне матди яктан тәэмин итәргә тиеш. Ләкин тәрбия мәсьәләсендә ата киңәше ират кулы булганда, бала тагында камилрәк һәм аңлы, тәртиплерәк булып үсә ди белгечләр. Лицей 2021 елда ачылган, анда ясалма интеллект, инженер проектлары, робот техникасы, сәламәт яшәү рәвешенә зур игътибар бирелә. Без дәресләрдә менә шушы рухи акылның кеше өчен кыйбла булуын сеңдергә тырышабыз. Моны туган тел дәресләрендә генә түгел, башка дәресләрдә дә куллану өчен укытучыларга җирлек тудырабыз. Монысы Лайыштагы техник-икътисади техникум булачак авиация белгечләре хезмәт дәресендә. Бу остаханәне 2021 елда һөнәри осталык конкурсында җиңгәч, ил күләм мәгъриф программасы буенча ачканнар. Фәрит Мөхәммәтшин нишләүләр белән кызыксына. Монда хәзер чит илникенә алмаш булырдай самолет запчастлары ясыйлар. Булат 4нче курс студенты, Волскелс ярышларында призлорнар яулаган ул. Хәзерге вакытта без кронштейннар эшлибез. Башта кәгазьдән карыйбыз. Технологический картасы бар үзенеке, шул технологический картадан карата без эшлибез инде шул детальләрне. Төрле детальләрдән тора, шул клепкалар белән бергәтәбез бер-берсен. Техникум 2016 елдан бирле ресурс үзәгедә булып тора. Заманында монда авыл хуҗалыгы техникасына хезмәт күрсәтергә өйрәтсәләр, хәзер очкычларны ремонтларга, пилотсыз оча торган җайланмалар белән идарә итәргә өйрәнәләр. Россиянең төрле төбәкләреннән 500дән артык егет-кыз килеп укый. Пилотсыз оча торган җайланмаларны Фәрит Мөхәммәтшинга да тәкъдим иттеләр. Лайыш техникумы үзенең тире булган бердән-бер уку йорты, анда булачак тәртип сакчылары чыныга. Коралдан Фәрит Мөхәммәтшин да атып карады. Лайышта бердәм Россия көне уңайнан сәясәттә һәм җәмәгать эшләрендә актив катнашучылар райондагы яшьләр үзәгенә җыелган. Фәрит Мөхәммәтшин иң алдынгыларга партия бүләкләре тапшырды. Лайыш районы барлык дәүләт программаларында актив катнаша, халыкның яшәү шартларын яхшырту өчен күп эшләнә, алда торган бурычлар тагын да зуррак. Халыктан мөрәҗәгатьләр, тәкъдимнәр килеп ирешеп тора. Әйтик, җәй айларында су җитмәү, юллар сыйфаты һәм көнкүреш калдыкларны чыгару буенча сораулар бар. Безнең районда актив төзелеш эшләре бара. Мәсьәләләрне этаплап хәл итәбез. Фәрит Мөхәммәтшин район эшчәнлеген югары бәяләде. Бердәм булганда гына максатка ирешеп була ди ул. Бүгенге шартларда бигрәк тә. Иң борчый торган мәсьәләләрне күтәреп, берләштереп, яхшы практикаларны күреп, аны таратырга бөтен районнарга, шәһәрләргә. Менә бүген Лайышта яңа әйберләр, яңа инициативаларны күбесен хупладык, күрдек. Бу елның 8 айында социаль-икътисади үсеш рейтинги буенча Лайыш районы 1нче урынны алган. Фәрит Мөхәммәтшин әйтүенчә, үрнәк алырлык эшләр күп монда. Лайыш районыннан Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы.